Шагыйрь илһам көтүп яши, прозаик әсәрләренә герой эзли, журналист хәбәр артыннан чаба. Бүген сүзебез һәр нәрсәдән илһам табып, һәр якташын әсәрләрендә гәүдәләндереп, һәр яңалыкка шатланып яшәүче шагыйрь, прозаик, тәрҗемәче, журналист Әлфия Сиддыйкова хакында булыр. Әлфия Мирзанур кызы Сиддыйкова 1957 елның 14 августында Татарстанның Актаныш районы Күҗәке авылында туа. 1964 елда Күҗәке авылы 8 еллык мәктәбенә укырга керә. Актаныш районы Пуща авылында урта мәктәпне тәмамлый. 1975 елда КАМАЗ төзелешенә эшкә килә. 2000 елда Чаллы ТВ шәһәр телерадио компаниясенә эшкә чакыралар. 2006 елга кадәр музыкаль мөхәррир, аннан соң өлкән корреспондент булып эшли. 2003 елда Чаллыда газета китап нәшриятында Йөрәгемә яфрак сыена дип исемләнгән беренче китабы басылып чыга. 2008 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. 2012 елда аңа Александр Сергеевич Грибоедов исемендәге әдәби премия һәм истәлек медале тапшыралар. 2013 елда тәрҗемәчелек Олимпа дипломы һәм махсус призына лаек була. 2014 елда Россиянең көмеш каләм лауреаты исемен ала. 2016 елда Саҗидә Сөләйманова исемендәге премиягә ия була. 2018 елда мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән бүләкләнә. 2020 елда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. 2022-23 елларда Илдар Юзеев исемендәге премия лауреаты. Заманында 16, 17, 18 яшьлекләр бер-бер артлы авылдан зур калага юл тота башлыйлар. Кемдер бәхет эзләп, кемдер эш эзләп юлга кузгала. Авыл һәм нигез көтә. Бәхетлеләрне, сагынганнарны, юксынганнарны көтә. Бу минем туган нигезем. Шушы нигездә дөньяга килгәнмен, колхозчы гаиләсендә. 7 бала үстек без гаиләдә. Мин 3нче кыз булып дөньяга килдем. Әткәйдә, әнкәйдә бик моңлы кешеләр иде, бик матур җырлыйлар иде. Аларның күңелендә һәр вакыт моң булды. Нәселебездә инде шигырь язучылар да булган дип әйтсәм дә дөреслеккә туры киләдер. Әнкәй белән әткәй яшь чагында шулай шигырьләр белән хаттар алышканнар. Шундый моң ияләре яшәгәч, ничек инде минем күңелемдә моң булмасын. Туган ягым, шишмән күзен ачып, сәлам бирә шелтер тавыш белән. Сусауымны басып, дәрмән алып, үрләреңә, тауларыңа менәм. Инеш буен куе таллык кына, гүя тынлык саклап, сакка баскан. Сүзәк ярның яшел келәмендә ромашкалар сары күзен ачкан. Әрәмәңдә һәрбер куак таныш, миңа атап балан тыймә тезә. Сандугачлар яңа җыр чыгарып, моңы белән күңел кылын үзә. Хузурланып, тыңлап йөрим ялгыз көкөкләрнең гомер юраганын. Тезләнәм дә җиргә, сыйпап алам һәр үләнең, һәрбер сырганагын. Әрем исе татлы сагыш булып, күңелемә кереп урын ала. Бер туктамый бәллүр бишегендә тирбәләм мин, һаман сабый бала. Әлфия Сиддыйкова туган авылында 8 еллык, Пуща авылында урта мәктәпне тәмамлый. Бүген үзенең хатирәләрен барлап ул мәктәпкә аяк баса. Балаларның йөзендә кызыксыну, укытучыларда шатлану катыш борчулы хисләре. Алар үзләрен данлаган, хөрмәтләгән Әлфия апаларын каршы алалар. Бу мәктәп, мин укыган мәктәпнең нигезенә урнашкан балалар. Миңа иң беренче укытучым бүгенгедә исемдә менә Зөһрә апа. Инде әдәбиятка алып кергән кеше укытучым Зәнфира апа Мөхәммәтова булды.
Ol 6-нчы сыйныфта укыганда татар теле әдәбияты дәресендә инша язарга кушты. Иң беренче шигырем менә шул дәрестә туды. Яз турында иде ул. Мартның 20-ләрендә килә кара каргалар агач башларында кунып кычкыралар, кар да кар дигән 4 кенә юллык шигырь язылды. Һәм менә шуннан соң инде әдәбият минем күңелемә мәңгелеккә кереп урнашты. Үзегез дә кулга каләм алып, киләчәктә бәлкем кайберләрегез иҗат дөньясына килер. Мин сезгә ышанам. Сез иҗат кешесе булсагыз да, кем генә булып үссәгез дә, шын кешеләр булып калырсыз дип ышанам. Балалар, дөньяга кем хуҗа әйтә аласызмы? Дөньяга шагыйрь хуҗа. Тукайчарак. Шагыйрь булу җиңел түгел, күңелгә сыймас әсер. Шагыйрь булсаң, бар дөньядан бер үк синаны яшыр. Белмәсеннәр сүзләреңнең көч кудрәте ни хакта, көзгеләрдән шын төсеңне күрәлмәссең ул чакта. Бер кайчанда шит ятларга шын уяңны белдермә. Я юләргә сал башыңны, я ялганга көндер дә. Сөйләшсәң син, сөйләш бары уенга гына барып, киңәш кирәккән чакта да бары тик хәйлә кырып. Шигырь хакында сүз катса, үлчәп сөйлә сүзеңне. Ялгышып та кимсеттермә башкалардан үзеңне. Капшыгыңны төптән тотып, бушатма туганга да. Кайчак артык көнләшүдән аңнары томанлана. Үз-үзеңә генә ышан. Булдыр син үз дөньяңны. Артык гади булган чакта уңа төсләр буяуы. Килешми, ләкин шитлеккә ябылып яшәү мәңге. Кош татына сайравыннан югалгач тормыш яме. Ышар канатларың җилпеп, хәят киңлеген иңлә. Фәйзе бакый тажы шигырь эләкмәсә дә илдә. Каш кәркифәгең селкенмәсен шылтырауына алтынның. Баш бәясе генә түгел, хак бәясе халкыңның. Башың имә, синең алда баш исен бөтен дөнья. Падишах син, шын шагыйрьнең сүзе дөньяга хуҗа. Шагыйрь булган җирдә шигырь яңгырый, шигырь җанлана. Һәр кем шагыйрьгә якынаерга, аның шигырен үзеннән дә матуррак яңгыратырга тырыша. Син еракта минем туган авылым, белем биргән шаулы мәктәбе. Рәхмәтемне сезгә сөйли торган кадерле сүз әле әйтмәдем. Хисләремне хатка салсам әгәр, сүзләремнән нурлар бөркелер. Укытучым тора күз алдымда, һәр шал шәше үзе бер гомер. Син еракта минем туган авылым, син еракта шаулы мәктәбе. Сез өйрәткән кайнар сүзләремне мин тормышка әле әйтмәдем. Елга буе моңсуланган иде, сизелми дә кебек агышы. Кыйга-кыйга кырказары китә, чит җирләргә куа язмышы. Көзге урман, гөмбә исе килә, өрәнгә ялкыны ут капкан. Сары төскә манып бар дөньяны, җиргә сузылып сагыш моң яткан. 1969 елда ил буйлап хәбәр таралды. Чаллыда зур төзелеш башлана икән. Авылда бу хәбәрне ишетүгә яшьләр умарта күчедәй гөжли башлады. Кемнедер районнан комсомол путевкасы белән шанлы төзелешкә җибәрделәр, ә кемнәрдер үз теләге белән юлга кузгалды. Шәһәр һәм КАМАЗ автогигантын төзүдә катнашу һәр яшь кешенең зәңгәр хыялына әйләнде. Әлфия Сиддикова да яшьтәшләреннән аерылырга, калышырга теләмәде. 1975 елда ул данлыклы КАМАЗ төзелешенә эшкә килә. Он 8 яшьлек кыз бала әти-әнисеннән рөхсәт алып Ак калага юл тота. Үз ите аны шәһәр. Тәвәккәлләр тимер атныда иярли дигән сүзләр хак. Әлфия ханым 20 елга якын гомерен заводта йөк төягеч машинада эшләп үткәрә. Җилдәй җитез кызчыкка сокланалар, мактыйлар, зур өметләр баглыйлар. Ләкин тормыш Әлфияне утка суга сала һәм кулына машина руле урынына каләм тапшыра. Açtım sizge көңел сандыгымны, я карагыз, нишә яра бар. Сез хөкемдар, ул яраларны бер
Жылы сүз бәлки дәвалар. Үткәннәрем барда алдыгызда, гынахларым җиткән үземә. Минем язмышымда исем бардыр бәлки сезнең дә. Үткәннәрем барда алдыгызда, гынахларым җиткән үземә. Язмыш язган гомер китабымда, исем бардыр бәлки сезнең дә. Ашлар! Үкенмимен, бу бит минем язмыш. Үпкәләп тә йөрмим үткәнгә. Кемнәр генә ялгышмаган сагып, сөйгән тәне юллар үткәндә. Үткәннәрем барда алдыгызда, гынахларым җиткән үземә. Язмыш язган гомер китабымда, исем бардыр бәлки сезнең дә. Үткәннәрем барда алдыгызда, гынахларым җиткән үземә. Язмыш язган гомер китабымда, исем бардыр бәлки сезнең дә. Ачлар! Җилләр булып сиңа пышылдыйм мин, ишетәсең микән сүземне? Бар дөньяңнан аттырыр итеп, яратасым килә үзеңне. Уттан алып суга сала торган мизгелләрдә була гомердә. Синең җанда уша кабызырга, әйләнибме утлы күмәргә. Уттан алып суга сала торган мизгелләрдә була гомердә. Синең җанда уша кабызырга, әйләнибме утлы күмәргә. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очраштың язым башлар? Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очраштың язмышлар? Синең дә йөрәктә, минем дә йөрәктә, гомергә җитәрлек сагыш бар. Синең дә йөрәктә, минем дә йөрәктә, гомергә җитәрлек сагыш бар. Әлфия Ситдикова ул иң хөрмәткә лаеклы әдипләрнең берсе. Чөнки менә Шаллы шәһәрендә Лейсән әдәби берләшмәсе барлыкка килеп, аякка басу чорында Әлфия Шаллыга килеп эшкә керешә. Һәм менә шу чордан башлап аның исеме Шаллы әдәби мөхите белән аерылгысыз. Беренче шигырьләре 77 елда басылып чыккан кешенең менә хәзер инде ничә дистә еллар әдәби майданнан китмичә, һәм инде бер-бер артлы яңадан-яңа матур үрләр яулыгы, ул инде иҗатка сукмак, ничек салынырга тиешлеген күрсәтә торган бер дәлил. Бөтен гомерен нәкъ менә үзенең бер яктан үзен тәрбияләүгә, рух яктан, икенче яктан инде хәзерге чорда ул бердән халыкны шигъри зәвык белән тәрбияләү булса, икенчесе инде балаларны. Ул үзен журналист буларак та сынап карый. Чаллы ТВ шәһәр телерадиокомпаниясендә музыкаль мөхәррир, өлкән корреспондент булып эшли. Ләкин иҗат дөньясы барыннан да өстенлек ала. Әлфия Ситдикова үзен тулаем әдәбиятка багышлый. Йөрәгемә яфрак сыена исемле беренче китабының кул арты җиңел була. Укучы хозурына бер-бер артлы яңа басмалар тәкъдим ителә башлый. Туал тирәккә кунып сайрый, бер кыш һәр көн таң тугаш.
Әйтерсеңлә һәр күңелдә яши сары сандугаш, һәр йөрәкнең үз ярасы, һәр кошның бар үз моңы, һәр кешенең язмышында тәкъдир язган үз юлы. Кышка тирәк, җанга йөрәк кирәк гомер кичәргә, сусаганда шишмә булсын, ятып суын эчәргә. Кем ярасын, кем давалар, җанга тоташ моң тулгаш. Җиргә килгән һәр бер кеше ул яралы сандугаш. Бер җылы сүз, җанда кабынган учак, хисләрем канаты күҗәкә китаплары дөнья күрә. Тәрҗемәче буларак аны туган якның ике шишмәсе, Дворотника родной земли, һәм тәрҗибе Нить памяти әсәрләре таныта. Гомумән алганда, Әлфия Сиддыйкованың күп кенә әсәрләре туган якка дан җырлау, аның халкын олылауга нигезләнгән. Безнең авылыбыз Күҗәкә бик бай тарихлы авыл. Аның инде 1906 елга барып тоташа тарихы. Бик укымышлы халык яшәгән безнең авылда. Авылыбызның мәдрәсәсе булган, тирә-яклардан килеп бездә белем алганнар һәм Уфага барып, алар указлы мулла булып кайта торган булганнар. Минем инде иҗатымда күбрәк авылдашларым прототип. 22нче елда Татарстан китап нәшриятында минем менә шу Таштамыр китабым басылып чыкты. Аның прототиплары үзебезнең авыл кешеләре янәшәгенә йортта Мәкмүн апа яшәде. Ул 6 бала өстенә ятим калган иргә кияүгә чыгып, үзләренең уртак балалары туганнан соң Кәшфетдин абый үлеп киткәннән соң да менә шу 7 баланы тәрбияләп, акыллы балалар итеп тәрбияләп аякка бастырды. Һәм инде икенче прототипым үзебезнең авыл кешеләре шулай ук үзләренең 3 балалары өстенә 13-14 баланы ятим балаларны тәрбиягә алган ана. Әлфия Сиддыйкова өчен авылдашы, Советлар Союзы герое Хәсән Замановка багышланган китап бик кадерле. Ул Любовь Долматова белән иҗатташлыкта рус телендә чыга. Якташы шагыйрь Нурбаянның иҗатын өйрәнеп, Нурбаянның шигъри дөньясы дип исемләнгән хезмәте дә шулар рәтендә. КамАЗ заводында хезмәт куйган елларына багышлап язылган Дөнья тәгәрмәче китабы төрек теленә тәрҗемә ителгән. Язучының үзе өчен дә көтелмәгән яңалык булып ирешкән вакыйга була бу. Төрек халкы тарафыннан тынгысыз елларның иҗат җимешен бәяләү бик зур куаныч язучы өчен. Ә инде кадерлеләрдән кадерле бәя ул балалар, сабыйлардан килеп ирешкән рәхмәт сүзләре. Әлфия Сиддыйкова бихисап төннәрен балалар иҗатына багышлый. Көне буе уйнап чабып, арганымны сизми калдым. Кей җитүгә яшел тышлы мендәремә башым салдым. Баш тиюгә мамак менде, иркәли, әлли-бәлли. Шатланамы әллә инде, арган диеп мине жәлли. Йокыдан торгач үзем җыеп куям урын җирне. Кешкә кадәр ялый диеп сапый кулым мендәремне. Уйнап аргач хәлдән таеп, урыныма менеп яттым. Йолдызларны читкә этеп, ай йөгерә шакар каттым. Түзә алмый тел шартлаттым. Үзе карый шундый итеп, әллә мине күзли инде. Үз артыннан уем белән йөгергәнемне сиздем инде. Ай йөгерә, мин йөгерәм, узам аны уем белән, стенада эленеп тора ай йолдызлы зәңгәр келәм. Мартның 20-ләрендә килә карак каргалар, агач басларына кунып, кышкыралар кар да кар. Яз итүен бердәләргә, ярый әле карга бар, диеп үле каргалар. Сондай мактанчык алар. Соңгы елларда безнең Көмеш Коңгырау газетасында басыла башлаган айрым авторларның әсәрләре татарча һәм русча. Без инде ике телне бер-берсенә шулай үрнәк итеп күрсәтеп, балаларга туган телгә мәхәббәт тәрбияләү иде безнең төп максатыбыз. Һәм инде Вера Хамидуллина проекты белән без менә шу Садик, Сад дигән китаплар, проектлары башлап китте. Алар 50-дән артык инде. Һәм инде бу китапларның барысында дип әйтергә була татарчага Әлфия Сиддыйкова тәрҗемә итте. Китап кызыксындырырга, тәрбияләргә тиеш. Китап кулдан кулга йөреп укылырга тиеш.
Хуҗака авылы китапханәсендә Әлфия Сиддыйкованың урыны түрдә. Шуның кадәр үз ягыңа, һәрбер сукмагыңа гашык була белергә кирәк бит. Һәр кеше ул аерым бер китап язарлык дөньяда язучы. Әлфия апаларын һәркем үз дөньясына кертергә әзер, чөнки ул аннан зур хәзинә белән чыга. Әлфия апаның һәрбер китабын сөйініп каршы алабыз, һәм моны укучыларга җиткерү өчен һәр вакыт китап тәкъдир итүләр, презентациялар үткәрәбез. Әлфия апабызның иҗаты белән без һәр вакыт танышып торабыз. Ул үзе инде иңелек китабы чыккач сөйінеше белән уртаклаша. Һәм ул китапларда без үзебезнең авылны күрәбез, иген кырларын, анда атамаларын. Ул китапларда менә без авылдашларыбызның язмышы белән очрашабыз. Шул хәтле рәхәт аның белән шул хәтле дәрәҗәләргә ирешсә дә, ул гади булып калган шәхес. Без инде Әлфия апа белән күршеләр генә безнең бакчалар артлары терәлеп тора. Бәләкәйдән ук инде без аларның ничек эшләгәннәрен, ничек яшәгәннәрен белеп үстек инде. Эшкә башлаганга минем 5 еллап вакыт үтте инде. Шул вакыт эчендә Әлфия апа безнең бик тыңгысыз инде ул безне үзе артыннан ияртеп, бүтән чараларга да катнашырга чакыра. Безнең авыл өчен җанып, күйеп йөри. Яшеккә кайтудыр, яңадан кабынудыр, кабатланмый торган үткән юлларны сагынудыр. Яный әле гөрләп яный, бездә ялкынып бетмәгән. Синдә наз бар, миндә наз бар, димәк язылар үтмәгән. Яный әле гөрләп яный, бездә ялкынып бетмәгән. Синдә наз бар, миндә наз бар, димәк язылар үтмәгән. Диңгезен кишәрлек дәрман бездә бетмәгән. Сагышлардан саргай күче үзләр әле җитмәгән. Яный әле гөрләп яный, бездә ялкынып бетмәгән. Синдә наз бар, миндә наз бар, димәк язылар үтмәгән. Яный әле гөрләп яный, бездә ялкынып бетмәгән. Синдә наз бар, миндә наз бар, димәк язылар үтмәгән. Аның әле янып киеп яши торган вакыты. Ул халыкка кирәк, ул гаиләсенә терәк. Күҗәккә, Актаныш, Чаллысы өчен битараф кала алмаган татар язучысын хөрмәтлиләр, олылыйлар. Әлфия Сиддыйкова күп кенә дәрәҗәләргә, мактауларга, рәхмәт хатларына ия. Шулай ук Саҗидә Сөләйманова Илдар Юзиев исемендәге премияләр лауреаты. Аның тыңгысыз җаны ургыла, ташый, шигырь булып, әсәр булып халыкка тарала. Ә без кабул итеп ала гына белик. Тәмле һәм татлы була бит йөрәктән чыккан сүзләр. Безне тотып тора ана теле. Милләт яшәр, балаң теле белсә. Телебезне җуйсак югаларбыз. Юкка чыга халык, тел үлсә. Төп байлык ул безнең нәселебез. Рухи ныклык сөйләр телебез. Сәнгатебез, җыр, моң, әһле китап, башкаларга әйтер сүзебез. Без эзләргә тиеш шушы сүзне. Җиткерергә тиеш халыкка. Язылмасын биткән милләт дигән яман сүзләр язмыш ярлыкка. Жан сусауга түзми, кулларына шагыйрь алган каурый каләмен. Үз халкына әйтер сүзен барлап, йөрәк каны белән бизәп яза гомер дәфтәренең дәвамын. Шагыйрь җаны сусауга мохтаҗ, ул аның иҗатын яшәтә. Шул сусауны басарлык илһам теләк шагыйрьгә.